И туганте, и матурте, Эткем энкем нентеле, Дынядакю нерсе билдем, Синтуганте аркылы. Эй, дәлі атбай, үйренсин, Арт аяғыңына беріле тұр. Аума, аума, тұптыры тұр. Тез ұтыр, яқшы ұтыр. Әнә шулай балалар да, үлкәннәр дә рәхәтләнеп татарча сөйләшә биредә. Югары әләзән төзек, матур, саф татар авылы. Солага 1723 елда нигез салынган. Беренче кешеләр, кайсылар килеп урнашканнар безнең авылга, алар булганнар йомышлы татарлар. Беренче өйләр инде төзелгәннәр монда каен агачыннан. Шуңа күрә безнең авылыбызның исеме хәзердә үзара без анарга әйтәбез, исем биргәннәр Айым Бура дигән, Каен Бура. Икенче версия буенча безнең авылыбыз урынында инде күп Чёрный Паслен, Айым Бура дигән растение инде үсемлек үскән. Ә инде рәсми исеме елга атамасыннан килеп чыккан дигән фикер бар. Өч авыл да Әләзән елгасы буенда урнашкан. Таулырак жердә булганына Югары Әләзән дип кушканнар. Биредә бер данлыклы чишмә бар. Тарихы бик кызыклы. Авылга иң беренче килеп урнашучы кешенең исеме Элмин була һәм ул биредә чишмә казып чыгара. Әлеге кизләү әле дә булса халыкка хезмәт итә һәм аны Элмин чишмәсе дип атаганнар. Хәзер суын ичеп карыйбыз. Менә бу Пенза өлкәсендә иң борынгы Аллаһ йортларының берсе. 1894 елда төзелгән. Аны үзара Иске мәчет, Урта мәчет һәм хәтта Мәңгелек мәчет дип тә йөртәләр. Моның үз тарихы. 1894 елда төзелсә дә, аларга кадәр тагы ике мәчет булган. Авылның төзелешеннән бу өченче мәчет була бу урында. Бу урында өченче мәчет һәм дә хәзер 127 ел бер ябылмыйча һәр вакыт мусульманнарга хезмәт иткән. Хәтта сугыш вакытында да, Бөек Ватан сугыш вакытында да, авыр вакытларда да ул мәчет ябылмаган. Кайсы бер авырларда ул мәчетләрне ябып, зирна складлар, анда башка нәрсәләргә кулланганнар, әмма ләкин безнең мәчет бер кашан да ябылмаган. Мәчеткә халык сыймый башлагач 1995 елда аны зурайталар. Фидаил Бикмаев инде шул вакытлардан бирле 27 ел имам хатиб булып тора. Авылда 3 мәчет, дүртенчесе төзелә. Һәрберсенә кеше күпләп йөри. Әйтик, монда кыш көне укулар үтә, җәй көне балалар өчен лагерь эшли. Гарәп теле өйрәнәләр, Коръән укыйлар, дини тәрбия дәресләре бара. Югары Әләзән халкы диндар һәм тырыш. 37 эшмәкәр бар. Кайсылар буталалар торговляда һәм грузоперевозками. 15 крестьянско-фермерское хозяйство. Кайсылар буталалар җирдә һәм разведением крупного разлогатого скота. 4 общество с ограниченной ответственностью, 2 кооператив, бер кооператив Бутыласу белән, бересе Карлар белән. Яш әребез китми, Аллага шөкер. Күп ызбалар яңалар төзелә, күп микрорайоннар ачыла. Теге ел гына 150 ызбага урналар бирелде, 150 ызбага газлар төзелде, газ ебәрделәр. Үлем безнең авылда әзерәк чем яшә, яңа туган аланнар. Быйыл мәктәпне 12 укучы тәмамлаган, арада 6 медальияләре дә бар. Барысы да югары белем алырга ниятли. Быйыл исә мәктәпкә 40 бала укырга керәчәк. Программа буенча татар теле һәм әдәбияты дәресләре атнага 2 тапкыр укытыла. Балалар үзара татарча аралаша һәм дәрестән тыш түгәрәкләргә йөри. Безнең мәктәптә 386 бала укый. Балалар бакчасында 40 балабыз. Беренчедән 11-нче класска кадәр балалар үзләре сайлап нинди хыялланырга телиләр. Яисә фольклорный кружокка хыялга йөриләр, яисә фольклорный җырларга биергә йөриләр. 5-6 класс укучылары һәм укытучылар арасында да безнең фольклорный коллективыбыз бар. Анда без балалар белән, укытучылар белән борынгы-борын заманнадагы обычаи, традицияларны изучать итәбез һәм мероприятиялар уздырабыз. Үзебез дә балалар белән катнашабыз төрле конкурсларда, фестивальләрдә, Татарстанда да йөрибез. Аларда берәр кундураван була. Исә вагачы, ике башлы ишу.
Мәктәптә эшләп килгән хыял коллективын өлкәдә яхшы беләләр. Күп кенә бәйгеләрдә катнашып урыннар яулыйлар. Менә берничәсе генә 2016 елда Татарстанның Буа районында Ният балалар һәм яшүсмерләр театр коллективлары конкурсында гран-при алалар. Узган ел өлкәдә үткән Турғай Төбәк ара фольклор конкурсында ҡабат гран-приға ие. 2018 елны мин килдем татарский театральный коллективка хыялға. Миңа ул бик тә ошый, үзеңне күрсәтергә сценада. Без коллектив белән куйдык, куябыз разный татар язучыларының әсәрләрен. Үги кызны куйдык, өч кыз, беренче театр. Югары әләзәндә кул осталары, эшмәкәрләр, крестьян-фермер хуҗалыгы тотучылар шактый. Әлеге эш сөючән кешеләр авылның тырыш халкы белән. Сезне киләсе тапшыруларыбызда таныштырырбыз. Илгира Хөснетдинова, татарлар, Пенза өлкәсе, Югары Әләзән авылы.